Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызның герое Татарстанның ат казанган артисты. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 35 ел хезмәт куйган Фәрит абый Мирзануров. Әссәламу алейкум, Фәрит абый. Хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез? Сәлам, Рамил, сәлам. Рәхмәт менә чакыруыгызга. Әле менә афтапсынан төштем, үземнең ансамбль бинасына килеп керүгә. Шул хатта менә җылы булып китте, йөрәккә май булып ятты кебек инде менә. Әле күптән түгел киткән кебек. 14 ел киткән булсам да. 14 ел вакыт узган инде сезнең лайык ялга киткәннәйме. Шуннан да менә әле кичә генә сезнең белән бергә бер сәхнәдә басып, янәшә басып җырлаган вакытларыбыз име. Бактың исә 14 ел гомер узып та киткән. Сез бердә үзгәрмисез, Фәрит абый, нәкъ шундый егетләрчә җитез, егетләрчә дәртле, нәкъ менә шулай ничек бездән лайык ялга киттегез, бердә үзгәрмичә, субханалла, шул килеш сакланып, матур иттереп яшәп ятасыз. Рәхмәт, Рамил, рәхмәт. Картайырга вакыт юк дип әйтим менә, әле минем туктаганым да юк. Язучылар белән бик каты концертларда йөрим менә художникларның бер юбилейында, зур юбилейында музейда эшләдем. Аннан соң менә актанышлар бит әле без зур концерт, бик зур концерт ясадык име. Ул Донбасска хайрия концерты. Шул хәтле халык күп килгән иде, шул инде анда Донбасска ярдәмнәр дә күп бирделәр име. Безнең артистларыбыз да шул хәтле матур итеп җырладылар. Мин үземә дә әлбәттә инде менә шахта кием башкарырга туры килде. Күптән онытылган булса да, халык шуны дәррәү каршы алып басып кул чапты, беләсеңме, Рамил? Халык бик зур рәхмәт күп итеп рәхмәт әйтте име. Бөтен сәхнә артын тулды. Шундый яхшы концерт оештырганыгыз өчен бик зур рәхмәт диделәр име. Әйдәгез әле менә сезнең иҗатыгыз турында сөйләшеп алыйк әле хәзер. Безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә беренче тапкыр килгән көнегезне хәтерлисезме? Әлбәттә хәтерлим. Ул бит инде 75нче елда иде, ул август айы. Безнең җыр бию ансамблендә бик зур конкурс белән артистларны алдылар. Хоровой группага инде ул име. Без анда где-то 130 кеше килгән иде. Бездән 6-7 кеше алдылар. Аның берсе инде Ивушев Георгий, икенчесе Искәндәр Биктагиров, өченчесе Рәмзия Зиннатуллина, Найла Валиева, Лена Бишарина. Менә шушы 6-7се дә аларның хәзер званиялы бөтенесе шундый яхшы җырчылар булып киттеләр. Дөрес алганнардыр. Менә анда ул хәтта жюрида да бик катанда бер 30лап жюри утырадыр инде анда әлбәттә. Менә ул елларда ансамбльгә алу нинди зур таләпләр куелган име артистларга? Шул хәтта ул күп вакытта кеше ансамбльгә бик күп китте. Менә ул елны әйтәм, 130 кеше килгән иде шунда. 3 көн барды ул. Biz инде Мәскәүдә бит инде ничә мәртәбә беренче урын алдык инде. Бөтен Союз конкурсында, бөтен Россия конкурсларында име. Шул хәтле шуннан безнең инде татар дәүләт җыр бию ансамбле күтәрелеп китте. Заграницаларга китә башладык. Японияларга үзең беләсең инде, Африкада барганда искә төште әле. Монда бездә инде 48 градус салкын име. Тегендә барып төшсәк 52 градус җылы. Ярыялы ул вакытта казак безнең зур яшикләрне беләсез бит инде. Шунда кишк киемнәрне калдырып, Мәскәүдә Шереметьевага калдырып китеп, без инде күлмәкчән генә шулага барыр, бездән шулай куштылар инде. Аны бит инде алдан беләләр бит, чит илдәге ниләр белән инде. Шул хәтта анда урыслар да, татарлар да, урыслар бар инде, татарлар бик юк, негрлар белән инде әллә шул хәтта менә күңелле итеп булды инде шул хәлне. Менә Фәрит абый, шуннан да бик күңелле еллар булган сезнең. Менә һәр чор артисты ансамбльдә эшләгән үз чорын мактый. Менә мин эшләгән елларда шундый күңелле иде дип сөйлиләр име һәрберсе. Менә сез эшләгән елларда шуннан да ничек булды? Менә гастрольләр бик күп булган. Гастрольләрдә безнең бик күп име? Ул вакытта гастрольләр бик күп.
Biz indi iң беренче минем эләгүем 25-нче съездда biz Татарстаннан 3 җегет, 3 кыз, бөтен Башкорт Республикасыннан да шулай ук бөтен союз буенча шулай өчәр генә кеше алдылар. Һәм шунда Мәскәүдә вакытта инде теге Останкино не бар бит инде. Шунда торып, шул хәтле гимннар җырлап инде бөтен артистлар белән, Мугамаевлар белән, бөтен Саткилар белән бөтен танышып, үзебез минем анда менә СССРның халык артисты Тулигенова белән төшкән карточкабыз да бар монда. Шунга да күңелле чаклар бар иде инде. Аннан соң бит алганда бик каты эшлидер идек без. Гастрольдән кайтабыз 2 шар ярым. Монда или бригадалар менә Маҗитов, Илгиз Маҗитов мине бик каты яратадыр, аны яшем батан түгел. Венера Шарипова чыгып җибәрәдер. Аннан соң Вафирага, Риммада соңга Риммада мин где-то 7-8 эшләдем. Ансамбльдән кайтам, гастрольгә җибәрәләр. Бер нәрсә эшләп булмый. Ничек өлгердегез менә ансамбльдә дә эшләп һәм Авыр булды. Ну, яшьлек аркасындадыр инде сизелмәгәндер инде дип уйлыйм инде. Ул инде Средний Азиялар, Урта Азиялар дип әйтим инде, Ташкентларда 3 мәртәбә, 4 мәртәбә буладыр. Бу Донбасста мен әйткән бит мен. Донбасстан да 70% шахтерлар татарлар. Biz nigel qonaqdan qonaqa biz anda как корольлар шикелли йөрдек менә беләсеңме? Бер gün берсе чакыра, 2 сәгатьтән икенчесе килеп ала. Менә шундый менә татарларны, татар ансамблен, татар җырчыларын, татар биючеләрен шул хәт яраталар ул вакытта. Ул Донбассларда 2 мәртәбә елга була торган ике качагында. Ансамбльдә эшләгән чырларда нинди концерт программалары чыгарылды? Менә сез эшләгән чырларда. Мин ул концерт программаларын бик әллә ни белеп бетермим инде. Безнең Мирас дип аталганы бар инде, Аулагы программасы, Сабанты программасы инде, аннан соң Сугыш программасы инде. Сезгә нинди сәнгать җитәкчеләр белән бергә эшләргә туры килде? Миңа сәнгать җитәкчеләр белән Скалазуб, мин килгәндә Скалазуб абый инде. Ул вакытта ул сәнгать җитәкчесе, аннан соң инде озак вакытлар Лимагалиевна булды. Аннан соң безнең Ринат Валиев инде атаклы баянчыбыз. Һәм Айрат Ринатович сәнгать җитәкчесе менә соңгысы инде. Ул үзе дә безнең белән биинде озак вакыт кына инде бергә Африкаларга, Японияларга, Бининнарга бардык бит инде. Һәм ул үзендә шуннан күтәрелеп менә сәнгать җитәкчесе. Аңа зур уңышлар телим әлбәттә. Хәзерге вакытта таш бик җиңел түгелдер эшләве. Сезгә дә барыгызга да уңышлар. Сез инде молодец, Рамил, мин сине күптән беләм. Сен инде ансамбльне йөзек кашы дисәң дә була. Синең матур тембрың белән, матур җырлавың белән шул хәтле ошыйдыр инде син миңа. Рәхмәт Фәрит абый, бик зур рәхмәт. Менә шушындый бер читенрәк сорау бирим әле сезнең өчен име? Менә кайсы сәнгать җитәкчесе белән эшләү рәхәт иде, кайсысы белән кыен булды? Ну, миңа иң рәхәте Лимагалиевна белән булды. Лимагалиевна ул ангел анда инде бетәм бит. Беренче журнал бирдек. Мин үзем яшьлектә үзем эшләгән вакыт туры килгәнгә микән шулай инде. Менә шуннан да чәчәк аткан чыры турында сөйләштек бит. Менә сез эшләгән еллар шуннан да чәчәк аткан чыр булган инде ансамбльнең. Менә бүгенге көндә сез бит инде ансамбль белән бик кызыксынасыз. Безнең социаль челтәрдәге бөтен язмаларга сез инде үзегезнең йөрәкләрегезне куясыз, үзегезнең шундый матур комментарийларыгызны калдырасыз. Димәк, сезгә ансамбльнең бүгенгесе шулай ук битараф түгел. Юк, битараф түгел. Менә яңа гына программа булды бит әле. Той дип аталама ул сезнең. Менә ул программагыз бик матур, бик күңелле һәм бик менә шундый яхшы программаларның берсе дип саныйм. Айрат Ринатовичка рәхмәт, молодец булдырган. Siz de malatsa, anda Damir, İmamiyev'da, İlnur'da, barıgızlar şep anda. Anda bit indi bizning ul
театральләштергән. Театральләштергән бит инде. Анда без әле күпмедер дәрәҗәдә актерлар ролендә башкарабыз. Сез бит инде җырчыгына түгел, анда актер образга кереп, шундый матур итеп. Без үзебезнең рольне башкарабыз. Менә Ул зур талант сорый бит Рамил. Анда талант. Анда җыр белән генә булмый, монда үзе башыңда эшләтергә кирәк. Менә кайсы хормейстерлар белән бергә эшләргә туры килде? Мин хормейстерлар белән бездә инде Җавит Куттусов бар инде ул вакытта инде. Аннан соң инде Лимгалиевна бит инде башта баш хормейстерия. Аннан соң Венера Хасановна, Нияз. Миңа әлбәттә инде менә соңгы Нияз Гараев бик катышый. Үзем эшләгәндә дә ул бик грамотный, пианинода ул как пианист шикелле уйный бит инде. Молодец бер яктан. Тем более ул безнең Актанышлыкка. Актанышлар үзләрен мактыйлар име? Һәркем Аннан гына түгел. Аннан гына түгел. Яхшы бит инде аранжировкаларны ясый, компьютерларда бөтен нәрсәне булдыра торган җигет дип саныйм. Менә Актаныш дип әйттегез, менә әйдәгез әле туган якларыгызга әйләнеп кайтыйк. Сез гаиләдә үзегез генә шундый талантлы кеше идегезме, әллә башка туганнарыгыз? Ансамнан профессиональ яктан мин генә инде, барысы да җырлыйлар инде безнең. Әти минем гармонда уйныйдыр, яни җырлыйдыр я. Минем баба бик матур җырлыйдыр я. Әни ягыннан. Мен шуннан алынгандыр инде улыймы. Аннан соң бит әле минем малай бик шәп җырлап китте бер вакыт. Аны без менә Елсиннарны каршы алганда безне Мәскәүләргә Лимгалиевны җибәреп, менә малай белән Мусамалев шикелле менә җырлап киткән ел. Аннан соң шахматка китте дә ул туктады. Шахмат буенча ул международный мастер спорта минем малай. Әле менә шунда оркестр белән ничәнче елын хәтерләмим. Шунда без 9 май көнне ансамбль оркестры белән солдатта булган дигән җырны җырлаттылар минем малай. Демәк, малайгыз да үзегез кебек талантлы егет. Ул җырга китмәде, әйтәм бит, шахмат буенча китте. Ул международный мастер спорта по шахматам инде. Тренер булып эшли. Талантлы гына түгел, әле башта да иде. Башта да ансыз бар. Мен үземнең башым алай зурdur әйтәлмим. Алай булгач, Фәрит абый, менә шунсында әйтегез инде, ни өчен сез җырчы һөнәрен сайладыгыз? Аны мин нәрсә дип әйтим инде, Актанышта ул вакытта бит инде безнең хәзер инде профессиональ ансамбль, Агыйдел җыр ансамбле бар бит инде. Мин шунда мәктәптә җырлагыч клубка эшкалдылар инде мине. Шунда мин бераз җырлап йөрдем дә, аннан соң Казанга килдем. Аннан соң Сарасадовка кружогына да йөрдем. Һәм бер вакытта инде Разия апаны Тимирханова да вокал алдым мин иде. Ул вакытта ул Локомотив клубында вокал белән шөгыльләнәдер инде, руководитель вокального кружка ул вакытта. Аннан соң инде мин музыкаль училищега кирдем инде. Бер ел ярым укыгачтан кире мин Актанышка кайтып киттем да, нәрсә ошамады ул миңа. Аннан соң кире килеп институтка кирдем укырга. Анда укып, аннан соң инде ул да хоровой группада укыдым инде мин. Шуннан соң 75 елда инде мин ансамбльгә килдем инде. Фәрит абый, менә ничә еллар узгач, инде лаеклы ялга киткәч, ансамбльне сагынасызмы? Бик сагындырам аны. Нишләтәсең инде? Шул хәтлегә гастрольләр искә төшә. Менә Казан гастрольләре безнең бит әйтәм бит инде. Ул ансамбльгә мин сагындырам, филармониядә сагындырам мин. Мин потому что филармониядә менә әйткәнемчә бит инде узак вакытлар эшләдем мин эстрада бригадаларында да. Одновременно дип әйтергә була инде русча әйтсәк. Үзең беләсең бит ул вакытта бит бер вакыт оештырдыла башладылар ансамбль бригадалары. Анда бит инде Мөҗип Садык бригадасы, Нәфси Васил бригадасы, Шамил Ахмаҗан бригадасы, минем бригада киткәннән соң менә бу афишлар ниләр инде. Бу ялар берсенә калган инде. Ул вакытта менә план үтәргә кирәк, әлбәттә. Шәһәр бригада чыгарып җибәрәләр менә шул ансамбльдән. Әле бит ул вакытта беләсез бит, нәрсә дип әйтим, менә берсен күрсәтим әле. Микрофоннар юк, бер баян белән менә трактор чаналар арбаларында без гастрольләр дидек, менә берсе. Менә нинди күңелле булган инде. Авылдан авылга кунып, бу бит инде җәй көне генә түгел, кыш көне дә шулай йөргәнсез. Кыш көне инде трактор чаналарында, арбаларында дигәндәй, ат арбаларында күп йөрдек. Микрофоннар юк бит, салкын клубта без микрофон җырларга кирәк. Бу бит инде менә шушындый салкын һава торышында име, трактор арбаларында йөрер өчен никадәр түземлек кирәк бит инде мен. Түземлек һәм здоровье кирәк, яшьлек белән сизелмәгәндер дә дип уйлыйм мин аны. Димәк, сезгә сәнгатькә карата бик зур мәхәббәт булган инде. Мин бик җырларга яратадыр инде, нишләтәсең инде аны. Ул теге
Шакировларны, Әлфия апаларны бит тыңлап үстек бит инде. Менә Әлфия апа инде минем үзем землячкада бит инде кайткан сайын, әле училище укында да качан киләсең филармония, качан үземнең бригадаңа алам, шулай дип сөйләшәдер ул. Димәк бик каты үз иткән инде ул сез. Ну, вакыттан кешесе бит инде барбар. Ул вакытта Ханәви Шайдуллин да мин генә әмәлендә Гази Нурлар Фарук шуннан ниләр юк әле. Яш минем яш вакыт бит әле ул. Менә гастрольләрдә еш йөргәч, кызык хәлләрдә булгалагандыр инде гастрольләрдә име. Фәрит абый, хәтерлисезме, сез сөйләгән идегез бер клуб турында. Клубта ут сүнгән. Ул Актанышта булды, ансы да аның Ак күз дигән авылда ул. Илгизәрләр шул бер ансамбль бригадасында ул как раз. Илгизәр җырлап бетерде, анда инде Рәмзия Зинатуллин җырлап бетерде, Долорес сөйлидер ул вакытта, Долорес Гарипова инде үзе шуңалыкы. Вот сүнде дә китте Илгизәр җырлап бетерүгә. Халык шыгырым тулы тегендә кычкыралар. Концертны куймыйбыз булдымы? Юк, караңгыда да ишетәбез. Анда Фәрит кенә җырлыйсы калды. Мин Актанышта беләләр инде ул вакытта. Сезне көтәләр. Мин спортивный костюмнан уйлап тормадым. Инде Фаил Исхаков белән чыгып киттек. Җип бердем, өчне җырлаган ут янда да китте. Ну, ул минем теге бик әллә шарт түгел инде ул кием. Ну, сорана бит концертный костюм түгел. Аны Илгизәр Ислам конечно әлбәттә иша кызарак дип сөйләде. Лаек түгел инде, арттырды гына ул аны. Менә мин спортивный костюмнан җырлаган вакыт булды кызык. Менә димәк шушындый утлар да сүнгәләгән концертларда, салкын клубларда, менә шул кадәр авыр елларда да сез бит менә тире тавыш белән, баян белән, микрофонсыз ничек җырлап йөрдегез име? Менә шундый вакытлар булды инде. Яшьлек белән Рамил бирешелмәгәндер инде. Аны без уйламадык та. Мин аны үзем атлыгып торадыр, нишләптер менә шул бригадаларга чыгарга. Димәк, менә шуннан да сезне инде зур хәрефтән артист дип әйтеп була. Менә шын артистлар алар нәкъ менә сезнең кебек булырга тиеш. Аннан соң Лимагалин вакытында бит мин микаты начальствода йөрттеләр. Ельцинга мин 2 мәртәбә җырладым. Монда Ельцинның встречали монда. Аннан соң ничә президентка гына җырладым мин монда. Без Җиләс Суңатөл белән икебез йөрдек шунда. Сезне димәк президент җырчысы дип әйтеп була әле. Мине шулай дип йөртәләр я, Шаймиев җырчысы дип заманда. Менә бит. Сезнең инде шундый данлыклы ат казанган исемегез дә бар бит инде, Татарстанның ат казанган артисты. Менә шуннан да минем шундый хәлемнән килсә, кыдырәтемнән килсә, мин сезгә әле Россиянең халык артистына бирер идем менә шундый. Алай булмас инде. Булганы җиткән Рамил. Урманнардан чыгар әле ай-һай төше чуар, кара урманнарның ла беркәте. Текер бүлдән авыл гөмбәйләрдән киләлә. Ихмалы сабырлар үткән кинәлә, ул тагда үтте кинәлә. Шаланнарда мөнсәләр, атларны уйната, гөмбәйләрнең гаерләҗәгә. Нәсе килгән безгә кызым юкмы сездә? Ихмалы нәсе кыйма буенда, кызы безнең буенда. Şamara durmayla barasan hay hay hay. Yanның баласын лашыгар кырга уйнасын. Ихмалы сабыр уйнасын, уйнасын, тайып каштан булмасын. Нимеләрне ялы ай hay китерәсен. Күзләреңне сирпеп карасын hay hay hay. Егин бай илендә дә шомып чәчәк атканда. Татарстанның атказанган артисты Фәрит Мирзануров. Менә Фәрит абый, сез бит бүген дә шундый актив иҗади тормыш юлы алып барасыз, әйме? Телевизорлардан да еш күренәсез. Менә күптән түгел генә әле сезне җырлыйга әле тапшыруында күрдек. Сез безнең инде менә шулай ансамблебезнең данын тагын да югары күтәрдегез. Менә шундый тапшыруларда
siz үзегез теләп катнашасызмы, чакыралармы? Менә гомумән каян вакыт табып бетерәсез менә шушындый? Аны кирәк булгач, Рамил вакытын табасың инде. Ну, мин чакырганнар өчен бик зур рәхмәт. Без инде шатлана барабыз инде. Барыбер бит инде хәзер инде алай сәхнәләрдә сирәгрәк булабыз, телевизорларда да сирәк чыгабыз име. Менә ул җырлык али тапшырына чакырган өчен Нәҗип әфәндигә тоже бик зур рәхмәт әйтәсе килә име. Без анда барыбер теге достойны күрсәттек дип үзебезне ышанып калам мин. Әлбәттә. Без горурланып карап утырдык. Менә безнең өлкән буын җырчыларыбыз нинди мастер-класс күрсәтә дип, афәрин дип әйтәсе килә Фәрит абый. Рәхмәт. Менә элекке буын җырчыларыбыз әйтәләр, менә без бик күп гастрольләрдә йөрдек, шуңа күрә инде безнең шәхси тормышка вакыт әз кала иде диләр. Менә сез дә үзегезнең шәхси тормышыгыз турында сөйләп киттегез әле. Ул шәхси тормыштан әлбәттә әз кала инде. Минем без инде ансамбльдән бирделәр безгә общежитие, ул инде медицинский персонал общежитиесе. Гөл кызлар 9 этажлы, безнең бер генә этажда ансамбль җегетләре, филармония җегетләре торабыз. Шунда кызлар белән таныштык инде. Мен үземә второй половинаны русча әйтмеше таптым. Ул мин яхшы булып чыкты, ул бөтен яктан тормышын да белә, бөтен эшне дә булдыра торган кыз булып чыкты. Минем инде ике аның белән безгә казан булды һәм малаем. Димәк, сезнең Аллага шөкер дәвамчыларыгыз бар. Дәвамчыларым бар, давамчыларым бар. Инде бүген оныкларыгыз да бар, димме? Минем 5 онық уже. Субханалла. 5 онық. 5 тапкыр бабай булды. 5 тапкыр бабай. Субханалла. Димәк, сезнең бик күңелле менә бабай алар белән яшәве, алар янына барып, или алар килсә, күңелләр күтәрелеп китә Рамил. Шуннан да сезне бәхетле кеше дип әйтеп буладыр дип уйлыйммы? Чөнки Әлбәттә. сез иҗатта да үз юлыгызны таптыгыз. Һәм шәхси тормышыгызда да Аллага шөкер, инде сезнең бүгенге көндә оныкларыгыз сезгә алмашка үсеп килә. Шулай дөрес әйтәсең, без инде иҗатта да таптым, монда ансамбльдә тоже бергә рәхәтләнеп яшәдек, бер-беребезгә ачу тотмадык. Мине бик уважать итәгез инде, мин дә сезне уважать итәм. Тормышта инде без инде хатын белән икәүләп җигелеп тарттык. Ну 70% киемендә минем хатын тартты. Мин акчасын гына кайтарадыр инде күбрәк инде. Хатын бөтен нәрсәне булдыра торган хатын, мин аңа бик зур рәхмәтлемен, Рамил. Һәм туганнарыма, бар туганнарым да минем шунга яхшы булды. Мин гастрольгә киткәндә аңа да ярдәм итәләр. Менә шулай үзегез яхшы булгач, туганнар да яхшы була, шулай бит. Шулайдыр инде, шулай. Менә сез үзегезнең тырышлыгыгыз белән, үзегезнең инде эшкерсезлегегез белән, һәм инде үзегезнең шушындый матур тормышыгыз белән бөтен кешегә шушындый русча әйтеп әйтсәк пример булдыгыз. Һәм инде шуңа күрә сезгә дә халык шуңа күрә сезгә тартыладыр дип уйлыйм мин. Мин бераз гына Рамил теге туррак сүзләп идем, дөрес әйтергә яратам. Менә шунысы әзрәк күбрәк кителгәндер, әз генә киметергә кирәк булган аны. Еллар узгач теге кеше бит зирәкләнә башлый. Акыл керә башлый. Акыл керә башлый диләр. Быел Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле үзенең 85 еллыгын билгеләп үтә. Менә декабрь аенда безнең инде шушы уңайдан зур концертыбыз булачак, Фәрит абый. Без сезне әлеге концертта көтеп калабыз. Сез безнең инде көтеп алынган кунагыбыз булырсыз. Менә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә шушы бәйрәм көннәрендә нинди теләкләрегез бар? Ансамбль артистларына сезгә зур уңышлар, иҗади уңышлар, сәламәтлек барыгызга да. Ансамблебез ул бит инде татарның йөзе кашы, бөтен гореф-гадәтләрен халыкка таныта, татарда гына түгел, ул теге нигә чыкса да бит инде Средний Азияларга чыкса да, кая барса да татарның бөтен гореф-гадәтләрен, ниләрен, мәдәниятен таныта торган бердән-бер коллектив дисәм дә ялгышмам. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Ансамбль безгүрләп чәчәк атсын, барлык артистларга иҗади уңышлар телим. Җитәкчеләрегезгә инде әлбәттә яңадан яңа программалар ясап, халкыбызны сөендереп торыгыз. Амин. Бик зур рәхмәт, Фәрит абый. Безгә кунакка килгәнегез өчен. Сез безнең һәр вакытта да көтеп алынган кунагыбыз. Безнең ансамбльгә шулай ешрак килеп йөрегез һәм әле безне үзегезнең булуыгыз белән сөендереп, озак еллар сөендереп торсагыз иде. Рәхмәт, Рамил. Тырышырбыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушындый матур сүзләр белән, шушындый матур теләкләр белән без бүгенге тапшыруыбызны төгәллибез.
Kilesi ışraşlarga kadar sağ bulunuz.